Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа туган көн һәр барчабызга шатлык, сөенечләр генә алып килсен дигән теләктә, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме туры эфирда тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген 6 октябрь, чәршәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 6 октябрьдә бөтен дөньяда яшәү урыннарын саклау көнен билгеләп үтәләр. Аның төп максаты кешелекнең игътибарын җир планетасына игътибарлы булып, үзең яши торган тирәлекне саклау. Әлеге бәйрәм 1979 елда Берн конвенциясе кысаларында гамәлгә куела. Әйдәгез барыбыз да яшәү урыннарыбызны матурлыйк. Ел сайын 6 октябрьдә иминiyet өлкәсендә эшләүче белгечләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен иминиятләштерүчеләр көнен билгеләп үтәләр. 1921 елның 6 октябрендә РСФСР Халык комиссарлары советы тарафыннан дәүләт милек иминияте турында декрет кабул ителә. Шул вакыттан башлап барлык авыл һәм шәһәр җирлекләрендә шәхси хуҗалыкларны янгыннардан, мал-туар үлүдән, шулай ук су һәм коры җир транспорты юлларындагы аварияләрдән иминиятләштерүне оештыру карала. Шулай ук бүген Instagramның туган көне. 2010 елның 6 октябрендә хәзерге вакытта иң зур популярлык казанган сәхифә Instagram барлыкка килә. Бүгенге көндә Instagramда 1 миллиард 16 миллион кеше теркәлгән. Instagram сәхифәсендәге соңгы яңалыклардан күренгәнчә, Кариев театры артистлары Мәскәү шәһәрендә узган 4-нче халыкара балалар театры фестивалендә катнашып кайтты. Әлеге зур чарада алар Екатерина Гороховская режиссерлыгындагы «Мио, мине Мио» спектаклен тәкъдим итте. Фестивальдән алган хис-кичерешләр белән уртаклашырга дип, бүген Яшьләр театрының иң яшь артистлары студиябызга килде. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хош килдегез. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр, исәнмесез. Муса, сездән башлыйк әле. Менә сез бит инде Кариев театрына узган елның октябрендә килдегез. Белүебезчә, яме? Һәм инде менә мондый зур фестивальдә катнашу сезнең өчен беренче тапкырдыр, шулай бит? Әлбәттә, шундый зур фестивальдә катнашу. Минем беренче тапкыр һәм менә бу минем Мио спектакль минем өчен бигрәк тә үзенчәлекле, чөнки мин театрга килү белән бу спектакль минем иң беренчеләре булып, шул спектакльгә кердем мин. Һәм инде бу фестивальгә нәкъ менә шушы спектакль белән бардык. Бу спектакльгә Россиядә гына түгел, чит илләрдән дә килгән драма, яшь тамашачылар, курчак театрлары катнаша. Ялышмасам, Россиядән 24 һәм чит илдән килгән 44 спектакль үзләренең эшләрен тәкъдим итәләр менә шушы фестивальдә. Дулкынландыңмы соң? Әлбәттә дулкынландым, чөнки минем өчен әдәбияткә бик үзенчәлекле. Бу инде безнең Мио спектакле театрыбызда октябрь 2020 елның 27-28 ноябрь ойның көннәрендә премьерасы булып узды, безнең театрыбызда. Һәм инде аның режиссеры махсус Санкт-Петербург шәһәреннән килгән Екатерина Гороховская миңа ышанып, мине менә шушы спектакльгә театрга килү белән чакырып алды. Екатерина Гороховская инде ул барыбыз да белгән балалар өчен спектакльләр куючы режиссер. Шулай ук Бик күп мультфильмнарны тавышландыручы да дип әйтергә. Яратылып өлгергән, балалар да яратып өлгергән, аларның әтиәннәре дә яратып өлгергән мультикларны аның тавышын ишетергә була. Шулай ук ул тәнкыйтьче дә, педагог та, үзе дә театр актрисасы һәм кино актрисы буларак билгеле шәхес. Кемнәр әле барып күрмәгәннәр әлеге спектакльне, рәхим итегез Кариев театрына. Һәм әйтеп китәргә кирәк, менә бу спектакль бу чынлап та менә балалар гына түгел, әти-әниләр белән бергә килеп карасыннар иде, чөнки нәкъ менә әлеге спектакльдә балалар әти-әни назын туеп яшәргә тиеш дигән менә шундый фикер алгы сызыкта үрелеп бара. Менә шушы назны, шушы мәхәббәтне туеп яшәгәндә генә безнең җәмгыятебез һәр вакыт көчле булачак дигән фикер, әйеме? Менә сез 2005 елдан инде театрда эшлисез һәм инде бу сезнең өчен яңалык түгелдер, әйеме, мондый чараларда катнашу? Без мондый фестивальләрдә, чараларда бик күп катнашабыз. Әмма дә ләкин бу фестиваль ул үзенчәлекле булды, чөнки бу фестивальдә жюри әгъзалары 6 яшьтән 16 яшькә хәтле булган балалар иде.
Андагы булган жюри даган, килгән кунаклар һәм шулай ук тамашачы даган безне бик җылы кабул иттеләр. Хәтта менә шушы жюри арасындагы бер бала безнең янга килеп: "Скажите, пожалуйста, а ваш спектакль, вы вот по-татарски разговариваете, а по-русски понимаете, разговариваете?" дип сорыйлар бездән. Ышаналар димәк шулай. Спектакль бит инде татар телендә бара, без әйтәбез: "Конечно, мы и разговариваем, понимаем" дигәч, аларның инде шатлыклары ишкә сыймады. Алар безнең белән үзләренең хис-тойгылары белән, аларның менә нинди персонажлар аларга ошаган, алар килешәләрме аның белән юкмы, бөтен үзләренең хис-тойгылары белән безнең белән бүлештеләр һәм без әлбәттә инде бу Мәскәү шәһәреннән жюри тарафыннан бик зур бәягә ия булып кайттык. Бу безнең өчен инде бик зур уңыш дип саныйм. Әлбәттә. Һәм шунда өстәп китәсем килә, менә бер бала, менә инде әйтеп китте. Хәтта анда бит инде без бит инде спектакльне татар телендә алып бардык, әйме? Татар телендә куйганнан соң, мин бер нәрсәдә аңлый алмыйча кайтып китәрмен дип уйлаган идем, ләкин мин бөтенләй берендә аңладым һәм бик канәгать, бик шатланып кайтып китте менә шу бала һәм шунардан да менә минем күңел булды. Димәк, театрның теле, аның инде теге шикләре юк дип әйтергә кирәк, әйме? Һәрбер бала аны аңлый. Безнең инде Кариевлар безгә кунакка килсәләр, алар буш кул белән килмиләр, сез безгә күчтән яшь алып килдегез, әйме? Бу безнең 2 кешелек чакыру билеты, хөрмәтле дуслар. Корт спектакленә ул безнең 17 октябрьдә булачак. Һәм сезгә сорауны яңратабыз. Безнең инде менә Кариев театры 34-нче театраль сезонын башлап җибәрде. Әлеге театраль сезонны алар нинди спектакль белән башлаган икән? Әгәр дә бу сорауга җавапны беләсез икән, безнең телефон номерын экранда күрәсез, шалтыратыгыз, җавапны бирсәгез, әлеге билетка ия булачаксыз. Һәм инде менә сез инде бу театраль сезон турында сез башлагачтан әйтергә кирәк, бик күп премьералар көтә безне. Әйе, шунда әйтеп китәсе килә, безнең театр һаманда нинди дә булса яңалыкка омтыла, яңа спектакльләр, яңа премьералар эшлибез. Һәм менә безнең Алла бирсә октябрь аенда. Әйе. Октябрьнең 22-се, 23-нче, 24-нче октябрь көннәрендә безнең театрда бик зур премьера, Сөннәтче бабай дигән спектакльнең премьерасы көтелә. Бу спектакль инде ул Сөннәтче бабай дигән әсәр Гаяз Исхакыйның берничә әсәренә нигезләнеп эшләнгән. Аның сценарий авторлары Булат Менкин, Ландыш Абыдарова һәм инде куючы режиссер Габдулла Кариев театрының баш режиссеры Ринат Аюпов. Хөрмәтле дуслар, сезне үзебезнең театрга, үзебезнең спектакльләргә һәм әлбәттә инде премьераларыбызга көтеп калабыз. Килегез. Күрергә барыгызда шат булабыз. Әйе, барысына чакырып калабыз Кариев театрына. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне менә шундый күтәренке рухта башлаганыгыз өчен. Без сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Киләсе очрашуларга хәерле. Саубуллашабыз. Әйе, театр тормышы турында сөйләшү безне дәвам итеп, Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры көзнең премьерасын Кияү урлау спектаклен карарга чакыра. Кайчандыр ике дус Азуат белән Садрый туганлашырга уйлыйлар. Әгәр беребез кыз, икенчебездә малай туса, өйләндерәбез дип ант әйтешәләр. Тик икесенең дә малай туган. Бу ант нәрсәгә иткәнен һәм комедияның күңелле мизгелләрен хәбәрчебез Алия Галиуллина күреп кайтты. Кияү урлау комедиясы Кәрим Тинчурин театры репертуарына алкыш лабораториясы аша килеп керә. Заманча, ләкин шул ук вакытта гореф-гадәтләрне саклап калган комедия яңа сезонда тамашачыны шаккатырырга өметләнә. Мы над этим спектаклем начали работу в лаборатории, которая прошла весной этого года. Без бу спектакль өстендә алкыш лабораториясында эшли башладык. Барлыгы 7 эскиз тәкъдим ителгән иде. Безнең эскиз зур сәхнәгә менүчеләрнең берсе. Бу минем академик театрда беренче эшем түгел инде. Минем өчен һәм труп өчен бу эксперименталь юл аша эшләү нәтиҗәсе булып тора. Мин бик еш заманча театрларда эшлим. Безнең эш максатларының берсе заманча алымнарны традицион алымнар белән яраштыру. Миңа калса без моңа ирештек. Чөнки минем өчен традицион сәнгать белән диалогка керү бик мөһим иде. Безнең эш нәтиҗәсе миңа уңышлы тоела.
Я являлась также участником лаборатории театральной. Мин шулай ук театр лабораториясы катнашучысы. Безнең пьеса беренчелеккә чыкты. Шуннан соң без премьера өстендә эшли башладык. Мин бергә эшләгән кешеләргә бик рәхмәтле. Костюмнар буенча спектакльнең рәссам дизайнерына, режиссерга, пьеса авторына. Бик тыгыз хезмәттәшлек итәбез, еш очрашабыз. Минем өчен бу уңышлы тормыш берлышы булып тора. Спектакльгә музыканы беренче тапкыр язуым, комедиягә хәтта лирик музыкага караганда да язуы катлаулырак. Премьерны карарга автор үзе дә килгән. Гадәттә кыз урлау йоласын ишетеп күреп үскән, ә спектакльдә геройлар кияү урлау йоласын уйлап чыгара һәм шушы йоланы үти ди автор. Эта пьеса ставится вообще первый раз. Вот. Бу пьеса беренче тапкыр куела. Минем өчен бу дулкынландыргыч. Пьесаны ишраклыгына сайламадылар. Алкыш иҗади лабораториясендә катнашканнан соң театр аны үз репертуарына алырга булды. Мин моңа бик шатландым. Пьеса 3 еллык язылды. Бу комедия, а комедия исә кинәт кенә барлыкка килә. Ул вакытта улымның туе иде. Әти-әниләр туй алдыннан борчыла бит. Бәлки шулай гынты ясагандыр. Туй ул бик күңелле, мәзәк, шатлыклы һәм борчыларга бай була. Чөнки әти-әниләр балаларын башка гаиләгә бирә. Балалар үз юлы белән китә. Бу комедия булса да, аның ишендә драма да бар. Актерлар яңа әсәр белән шул кадәр мавыгып киткән ки, хәтта репетициягә кирәгеннән дә иртәрәк килеп, көн саен диярлек рольләрен кабатлый. Киңәшләргә колак салып, яңалыклар кертеп, премьера көнен дулкынланып көттек ди әйдәп баручы актер Илфак Хафизов. Birinci perdenin akındağına çıkamda, ikinci perde başından ahırına kadar urunluk kağın oturtup jeteler meni. En kızıklı mizgilleri bilesizmi, ol rol bir geçtiğinde başta tığı okup, toktayla bundan derseleri neşe bitiririz miken degenik. Ondan sonra çıktık, bir repetitsiyada ikincisine aşağıdan bulmadım. Mümkünlük birgende oynarga deyip, eydegiz, bunda da tığı toktayın da, kavatlamayın degeçtin. Bitem, yok, eydegiz işligindi. Repetisiyadan alda kelip, mesela yarı Aysulluğumuzda bizden, şimdi İlfak eyde kavatlayıgal deydi, min de eyde deyip, birer saat, yarışar saat aldan kelip, büyü kavatlap, şunday işleybiz hem menen lezzet tavıp rahatlanıp işledim. Кияү урлау спектакле Тинчурин театр репертуарын байытып, уңышлы һәм дәвамлы булуын телибез. Һәр хәлдә милли йолаларыбызны популярлаштыруда әһәмияте зур. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз башында әйтелгәнчә, бүген Россиядә иминиятләштерүчеләр көне. Заманасы шундый һәр нәрсәне иминиятләштерү мөһим. Фатир, машина, йорт җиһазлары белән бер рәттән кеше иң беренче чиратта үз тормышын иминиятләштерергә тиеш. Тик ни кызганыч, без моның турында уйламыйбыз шул. Шулай ук финансларны, булган керемнәрне дә иминиятләштерү зарур. Бу хакта тулырак студиябыз кунагы, финанс белгече һәм иминиятләштерүче Ләйсән Халикова аңлатып үтәр. Ләйсән, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көннәр. Һөнәри бәйрәмегез белән сезне котлыйбыз. Рәхмәт бизәр. Әйе, сезнең тәҗрибәдән менә хәзерге вакытта кешеләр үз тормышын иминиятләштерүгә ничек карый? Еш мөрәҗәгать итәләрме? Дөресен әйткәндә, кешеләр безнең менталитетта шулайдыр инде Рәсәйдә иминиятләштерүгә ничектер кыргырак карыйлар. Чөнки менә ышаныч дип әйтергә була инде менә әлеге компанияларга. Күбрәк алар иминиятләштерә инде менә мәҗбүри булган вакытта. Без бит инде беләбез менә ипотека алганда, ипотека, машина алганда, яисә кредит алганда, анда вакытта инде кирәк икән, әлбәттә алар шу иминиятләштерүгә баралар. Әле күпчелек вакытта әле ул иминияттән башта тартырга мөмкиннәр. Суд аша инде йөрләр. Ни өчен менә бу ышаныч юк? Минемчә инде безнең алдагы еллардан да үзенең юриспруденция темасынан алып килгәндә, беләм инде бит. Мәсәлән, башта нитәбез автомобиль катастрофалар бар, безнең менә бу ДТПлар була. Алар мөрәҗәгатьтә иминият компаниясе тулысынча түләми икән. Алар бара экспертизага, нара судка мөрәҗәгать итәләр. Шу менә шу әлеге авырлыклар минемчә менә бу иминияттән баш тартуга китерә дип уйлыйм. Кешеләрнең ышанычын киметү ягынарак тарта дип әйтәс килә инде. Ләкин бит хәзерге вазгыять шундый, менә бу авырулар очраклары да бик күбәйә. Шуңа күрә тормышыңны
иминиятләштерү кирәктер ул? Бик кирәк минемчә, чөнки әйткән инде элекке заман белән чагыштырганда безнең гомумән ширләр безнең гел күбәеп тора, арта тора, ләкин кеше аның ничектер менә кирәклеген бик аңлап бетерми дип әйтсәң дә дөрес булыр. Менә күбрәк инде без әйтәбез инде гаилә башлыкларына кирәк дип әйтер идем, чөнки гаилә башлыгы алып бара бөтен гаиләне, тәэмин итә акча белән, ризык белән, аның хатыны, балалары булырга мөмкин. Ләкин ул аңлап бетерми. Әгәр дә ул дөньядан киткән очракта яисә эшли алмаган, инвалидлык шулай булырга мөмкин бит. Инвалидлыкларга андай очраклар булган очракта кем аның гаиләсен тәэмин итәрсең? Менә шу турда бар бик уйлап бетерми дип әйтәсе килә инде. Ләкин иминиятләштерү минемчә ул бик яхшы эш. Нәрсә дип аны менә күп кеше бит мәгънәсен дә аңлап бетерми. Нәрсә соң ул? Иминиятләштерү ул син үзеңне менә бу рисклардан саклап калу. Ләкин әлеге рискны син үз өстеңә алмыйсың, чит компанияга аның өстенә ышанасың, әйме? Ышанасың, ләкин син аның өчен нидә булса акча түләргә тиеш. Син бит акчаны юкка түләмисең. Син бу рискларны чит кешегә, чит компанияга йөкләр өчен акча түләйсең. Ул риск син белән булырга мөмкин, булмаска да мөмкин. Ләкин үзебезне сакласак, безгә шулай тынычрак була дип әйтәсе килә инде. Сакланганны саклармын дигәнне Худай, шуңа күрә буларны аңларга кирәк. Монысы инде без тормыш турында, тормышыбызны саклау турында әйтеп үттек. Менә финансларны, сез бит инде финанс белгече дә. Менә хәзерге вакытта кешеләр үзләренең керемнәрен ничектер иминиятләштерүгә ничек карыйлар? Менә шулай ук менә әйтеп киткәнемчә инде бит кеше шулай дип килгән, акча эшли, акча булсам, әгәр акчам күп булганда вакытта мин инде бер чердән дә курыкмыйм дип уйлыйм инде, төрле кыйммәтле операцияларга да акчам җитәр дип уйлый. Ләкин икенче кабылганда әгәр дә синең акчада җыеп бар, иминиятләштер дә, менә шу иминиятләштергән очракта инде син үзеңнең менә җыйган капиталыңны менә бу чиргә, операцияларга түкмәскә дә мөмкинсең. Менә без әйтеп киткәнчә инде, син мәсәлән бирәсең ниндидер бәләкәй генә кисәк үзеңнең капиталыңнан бүлеп бирәсең имият компаниясына акча, һәм үзеңнең гаиләңне иминиятләштерәсең. Әгәр дә нәрсәдә була калса синең белән инвалидлык, эшсез калуына түгел, менә тегенчә дим инде эшли алмаслык дәрәҗәгә җитәсең икән, менә бу имият компаниясе синең рискларыңны шулай гаиләңне тәэмин итәргә мөмкин. Менә шул һаман шулай бергә килеп төртеләбез инде. Кеше ул турда уйлап тормый. Менә 4 сорау бирәм инде менә бит кеше белән аралашканда. Әгәр дә син белән нәрсәдә була калса, кем синең гаиләңне тәэмин итәр? Ярый, әгәр дә кеше җавап бирә инде. Минем, мәсәлән, җыйган акчам бар. Ярый, җыйган акчам бар икән, син ул күпме вакытка җитәргә мөмкин? Шулай ук әйтә инде, ярый, җитмәсә мин фатирымны сатарга мөмкин. Яисә мин машинам бар дип әйтә. Ярый, шулай дип әйтик, фатирны, мәсәлән, 4 мәлек фатир дип алыйк инде, бит. Ләкин сиңа кирәк акча, мәсәлән, 5 миллион түгел, 1 миллионга әйтик. Син бу фатирыңның бер бүлмәсен сата аласыңмы, юкмы? Әлбәттә юк, бу инде ничектер ликвидлык ягын карар кирәк инде. Машинаңны шу бәягә син кыска вакыт эчендә генә сата аласыңмы, юкмы? Менә шуны кеше бик игътибарга алмый, уйлап бетерми дип әйтәсе килә инде. Бу уйландыра торган сораулар, менә сез әйтеп киттегез, чынлап та ничектер җавапсыз каласың, чынлап та җитәрмесең дип инде, әйме? Аннары менә әҗәткә кергән вакытта, ул әйтә, 4нче шойгында аның мөмкинлеге бар. Әҗәткә алып торам ди. Син ул әҗәтеңне кем бирә сиңа? Бирсә дә сиңа түләй аласыңмы, юкмы? Менә шуңа күрә минемчә иминиятләштерү ул бик яхшы нәрсә. Менә чит илдә бөтенләй дә ул бик таралган дип әйтгән процедура. Кеше үзенең тормышын саклый, үзенекенә түгел, якыннарыныкына саклый. Шулай булсын иде, менә һәр кеше аңлы рәвештә. Инде менә бүгенге көне без юкка гына уйлап чыгарылмаган. Һәр кем инде шушы иминиятләштерү турында уйлансын иде. Бик зур рәхмәт Ләйсән, бүген иртәгезне безнең белән башлап, менә шулай безгә аңлатып киткәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Һәр эшнең башы хыял ди безнең бер акыл иясе. Хыялны матурлык тудыра. Көзнең гаҗәеп төсләренә гашыйк булып, табигатьнең байлыгына шөкер кылып, һәр бер көнне каршылык дигән матур теләктә мин Айзилә Батырханова, хатапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.